Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Безнекеләр җиңүче. Дагыстанда узган Евразия тавышы бөтен Россия фестивалендә Татарстан радиосы гран-при яулады. Хезмәт кешесен данлыйбыз. Шул исемдәге республика бәйгесе финалына чыгарга дәгъва итүче Нурлат районының яшь игенчеләре заманча урак үрнәген күрсәтәләр. Мәдрәсәдә бал исем. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсәдә шәкертләргә умартачылык нигезләрен дә өйрәтәләр. Бу атнада синоптиклар һава температурасының бик эссе булачаклыгын фаразлый. Бу көннәрдә Татарстанда 30 градуска кадәр җылы. Әмма кайбер төбәкләрдә термометр баганалары 43 градуска кадәр күтәреләчәк дип белгечләр. Мондый һава торышында шөпшәләр дә күпләп үрчи. Шулай ук яңа төр бөҗәкләр дә теркәлгән, алар арасында ерткыч шикерткә. Эсседән һәм бөҗәкләрдән нинди котылу юллары бар? Бу турыда алдагы язмада. Россияның 10 төбәгендә бер юлы 43 градуска кадәр җылылык көтелә дип хәбәр ителә. Халык эсседән төрле чаралар белән сакланырга тырыша. Мондый һава торышы кызынырга яратучыларга гына түгел, бөҗәкләргә дә файдага. Җылылык яратучы бөҗәкләрнең артуы ачыкланган. Шул исәптән шөпшәләр күп. Когда жарко, их много бывает, да. Маленькие не кусают. Әлеге фикер белән Татьяна Викторовна бәхәсләшергә әзер. Аны шөпшә чаккан. Шашлыки сделали. Ял итәргә килгән идек. Күп кенә шөпшәләр урап алды. Алар туп-туры миңа оча төсле тоелды. Бик зур авырлык белән тернәкләнәм. Ирем хәлең бөтенләй авыраймаса ярар иде ди. Шикәр шөпшәләрнең яраткан ризыгы, аларның тормыш энергиясе чыганагы. Табигатьтә алар аны җиләк-җимештән ала. Мәсәлән, карбыз. Белгечләр мондый активлыкта гаҗәпләнерлек берни дә күрми. Алар фикеренчә, бөҗәкләр кышка әзерләнә. Тулаем алганда сан ягыннан карасаң, ул стандарт күрсәткечләрдән артык түгел. Шөпшә бу августта ел сайын була торганча. Агрессивлыкка килгәндә әйе, умартага караганда алар усалрак. Әгәр бал кортын куркытсаң очып китәргә мөмкин, ә шөпшә баллы урынга утырыр өчен урын эзләячәк. Шөпшәне халык белә, ә безнең төбәк өчен сирәк булган бөҗәкләр, ерткыч шикерткәләр барлыкка килгән. Берничә ел эссе җәй бу бөҗәк өчен республикада ияләнергә уңайлыклар тудыра. Ләкин аннан куркырга кирәкми. Ул агулы түгел һәм бик сирәк очракларда гына һөҗүм итә. Алия Галиуллина, Булат Шакиев, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары. Казан янәшәдә. Татарстан башкаласында мобилизацияләнгән аларның гаиләләренә, шулай ук Луганск халык республикасында Лисичанск һәм Рубежный халкына ярдәм итү өчен яңа хәйрия проекты эшли башлый. Ярдәм вариантлары турындагы мәгълүматны шәһәрнең 100 белдерү такталарына урнаштырачаклар, аларның һәр кайсында һәр юнәлеш турында мәгълүмат булачак. Сугышчылар өчен һәм Луганск республикасы халкына кирәкле әйберләр исемлеге төрле, шуңа күрә бүген һәр категория өчен аерым исемлек төзиләр. Төп партнер булып игелекле Казан коммерцияле булмаган оешмасы тора, ул үз эченә 120 хәйрия фондын берләштергән. 3000 нан артык гаилә инде ярдәм алган, даими рәвештә гуманитар ярдәм җибәрелә. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит дип исемләнгән республика акциясе кысаларында Татарстанның бердәм Россиялеләре яшь гвардия активы белән берлектә Лисичанск һәм Рубежный шәһәрләренең шифлыкка алынган укучылары өчен мәктәп букчалары җыя башлады. Җыелмаларның күләмен Мәгариф һәм фән министрлыгында эшләделәр. Анда иң кирәкле мәктәп кирәк-яраклары, ягъни дәфтәрләр, хезмәт һәм рәсем сәнгате дәресләре өчен тупланмалар керә. Бердәм Россиянең Татарстан бүлекчәсе вәкилләре мәктәп портфельләрен тапшырырга Лисичанскига август ахырында барырга исәп тута. Портфельләрне Лисичанск һәм Рубежный балаларының барысы да 1-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр алачак. Яңа уку елында Казанның 9 мәктәбендә 30 профильле психологик, педагогик сыйныф ачылачак. Төп программадан тыш югары сыйныф укучылары педагогика һәм психология нигезләрен өйрәнә. Кабул итү өчен гаризаларны инде җибәрергә мөмкин. Казан башкарма комитетының мәгариф идарәсендә хәбәр итүләренчә, дәрестән тыш вакытта укучылар теорияны практикада ныгытачак, кече сыйныфлар өчен дәресләр үткәрү, фәнни конференцияларда һәм олимпиадаларда катнашу көтелә. Шулай ук югары сыйныф укучылары да студентлар белән очрашып, университет шимбәләренә йөри алачак. Профильле сыйныфларда укырга гариза бирергә теләүчеләр өчен экранда мәктәп, гимназияларының номерлары һәм телефон номеры да күрсәтелгән. Тулырак мәгълүмат белән Казан мэриясе сайтында да танышырга мөмкин.
Бу көннәрдә, ягъни 3 августтан 6-сына кадәр Дагыстанның Махачкала шәһәрендә Евразия тавышы дип исемләнгән Бөтен Россия фестиваль бәйгесенә йомгак ясалды. Быел фестиваль Дагыстанның халык шагыйре Рәсүл Гамзатовның тууына 100 ел тулуга багышланган иде. Безнең Татарстан радиосы Рәсүл Гамзатов истәлегенә багышланган радио тапшырулар циклы өчен гран-прига лаек булды. Татарстан радиосы журналисты, Татарстан радиосы әдәбият сәнгать редакциясының шеф-мөхәррире Нәсим Акмал бәйгедә Рәсүл Гамзатовның «Минем Дагыстаным» дигән билгеле әсәренә нигезләнеп эшләнгән тапшыру белән катнашты. Фестивальнең иң күңелле мизгелләре алдагы язмада. Быел Дагыстанның бөек шагыйре һәм публицисты Рәсүл Гамзатовның тууына 100 ел. Шул уңайдан Татарстан радиосы эфирында оның әсәрләре татар телендә яңгырады. Радио тапшырулар циклы Нәсим Акмал ярты ел элек эшли башлаган. Дагыстанның халык шагыйре, Советлар Союзы дәүләт премияләре лауреаты Рәсүл Гамзатовның Бу уникаль проект Россиянең әдәби байлыгын, милли йөзен һәм рухи мирасын берләштерү. Евразия авазы фестиваленә йөзләгән эш җибәрелгән. Төп бүләк Гран-при Татарстан телерадиокомпаниясына тапшырылды. Фестиваль Рәсүл Гамзатовның туган җирендә, Дагыстанда узды. Кунак ашы кара-каршы Дагыстанга Нәсим Акмал тәрҗемәсендә татар телендә аның әсәрләр җыентыгы да җибәреләчәк. Ни өчен бу әсәр беренчедән бу әсәр әле татар теленә тәрҗемә ителмәгән иде. Безнең гөнаһыбызга каршы дип әйтик инде. Икенчедән бик тә кызыклы әсәр ул Дагыстан турында гына түгел, Россиянең барлык халыклары турында, планетаның барлык халыклары турындагы бер әсәр. Шуңа күрә бик кызыксындырды. Тәрҗемә җайлы чыккан, һәйбәт чыккан, җиңел укыла. Рәсүл Гамзатов үзен укыган кебек укыла. Һәм аны җибәрергә булган иде. Автор үзе барсын дип, һәм Дагыстанда да жюри шушындый әйбәт кенә бәя куйган. Гран-при зур бәя инде, иң зур бәя. Һәм бу аны тагын да канатландырыр безнең коллективны да. Коллектив бик шат булды аңар. Һәм ул тапшырулар әле алар конвейерда дип әйтик, алар бара, саны күпме булыр әйтә алмыйбыз. Дәвам итәчәк. Мой Дагестан китабының беренче өлеше инде тәрҗемә ителгән. Ул радио хезмәткәрләрен һәм авторына ватан, тел һәм милләт турында тапшырулар циклын булдыруга илһамландырган. ВГТРК выполняет великую, я считаю, миссию. Спасибо Олегу Борисовичу Добродееву, человек государственный, понимает значение сохранения языков народов России. Мы вещаем ежедневно на 57 языках народов Российской Федерации. Безнең телерадиокомпания иҗат иткән «Каравон» халык җаны проекты да махсус бүләккә лаек булды. Бу фильм бөтен Россиядән меңләгән кунак җыя торган фестиваль турында. «Каравон» рус халык бәйрәме һәм ул гасырлар аша сакланган гореф-гадәтләрне күрсәтә. Фестивальдә катнашучылар Дагыстанда 3 көн кунак булды. Алар Махачкала һәм Каспийск шәһәрләрен, Хунзах районын күреп, төрле мастер-классларда катнашты. Әмма иң мөһиме, бөтен Россиядән җыелган талантлы авторлар бу фестивальдә катнашып, үзләрен зур телевизион гаиләнең бер өлеше итеп тойды. Айзилә Батырханова, Анастасия Аксенова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Евразия тавышы Бөтен Россия фестивале турында тулырак Гран-при бүләгенә ия булган Татарстан радиосы әдәбият сәнгать редакциясының шеф-мөхәррире Нәсим Акмал белән әңгәмәне бүген безнең яңалыклар чыгарылышыннан соң хәерле көн Татарстан тапшыруында карыйласыз. Башка хәбәрләргә күчәбез. Җылы һәм коры һава торышы аграриялар өчен кулай вакыт. Республикада бертөкле культуралар җыю дәвам итә. Әлегә 1 гектардан уртача 35 центнер уңыш чыга. Эш яртысына якынлашып килә инде. Безнең Татарстан дәүләт радиокомпаниясе хезмәт кешесен данлыйбыз дип исемләнгән 15-нче республика яшь комбайнчылар конкурсы финалистларының эшен яктыртуны дәвам итә. Нурлат районыннан чираттагы репортаж. Нурлат механизаторлары иртәдән кичкә кадәр кырда. Уҗым культуралары җыеп алынды диярлек. Хәзер сабан культураларын суктыралар. Вакыт ашыктыра, шуңа күрә эшнең һәр сәгате кадерле. Илназ Аюпов көннә кимендә 10 бункер җыя. Һәр берсендә 5 тонна яңа уңыш. Урка нормально бу. Бу җылнында былтыргыга караганда. Җаңгырлар булды. Игеннәр яхшы, калган эшләргә яшьләргә инде. Тәҗрибәле комбайнчылар киңәш белән дә, эш белән дә һәр чак ярдәм итә. Помогаем друг другу, у кого сломал, все. Так-то нормально все. Погода позволяет.
Нурлат сөті хужалығында 6000 гектар біртіклі ошлық суқтырасы бар. Бұдай, арпа, сылы һәм кукурузны сортларға һәм классларға бөлелер. Бір үліші икмек пішіруге, икеншісі фураж азығына бара. Бәйінгісі кенде бізде 8-9 комбайн кырдашлей, бұл кырда еменді пока 6. Бітен хозяйстволарда тағын өчісі. Запчастар білен проблемалыға шүкір бик зор болмады. Алдан әзірлер көйдік. ГСМ білен тоже проблема yok. Горючий смазочный материал бейтінде. Тоже бар, Аллаға шүкір проблемалар кенде yok, ішлерге дәршлерге. Күшмә кіші заводта ырлықларыны юғары сыфатлы шистарту һәм сортларға бөліші бара. Барлық әмәлләр автоматлаштырылған, аларны операторлар күзәтә. Зерновые у нас очень элитные семена. И у нас с реализацией получается. Тағын бір яңалық заманша урақ. Ул игенләрне тараған кебек қыр буйлап уза. Сабақны қалдырып, башақнығын алып китә. Бу урып жию барышын тизләтергә мөмкинлек бирә. Чөнки мондый ургыч белән сәгатенә 10-12 километр тизлек белән хәрәкәт итәргә мөмкин. Кыр эшләре бөртеклеләрне җыю белән генә тәмамланмый. Киләсе ел уңышына чәчүлекләр әзерләү, шулай ук терлекчелек фермаларына салам җыю һәм преслау эшләре бара. Шул ук вакытта Нурлат районының яшьләр экипажлары хезмәт кешесен данлыйбыз 15-нче республика конкурсының финалына чыгарга дәгъва итәләр. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, шулай ук Казан аграр университеты компания ямаклары буенча республикада яшьләр арасында уракның абсолют лидерын билгеләргә исәп тота. Ания Гыйбадуллина, Дмитрий Второв, Ленар Хабибуллин, Динар Зиннатуллин, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы. Республикада урып жию компаниясы тулы куәткә бара. Узган атнада Татарстан игенчеләре 1 миллион тонна ашлык суктырып алуга иреште. Монда Опас районы Шахабиев хуҗалыгы игенчеләренең дә өлеше кергән. Алар бүген бөртеклеләрне озакка сузмыйча югалтуларсыз җыеп алу белән мәшгуль. Урыннан безнең чираттагы репортаж. Шахабиев хуҗалыгында 163 гектарда 885 тонна арпа җыеп алынган, 1 гектардан 54 центнердан артык уңыш чыккан. Сыйфаты бик сөендерә. Алар бүгенге көндә амбарларга урнаштырылган. Культураны карарга кирәк, технологияны сакларга кирәк, вакытында ашламасын кертергә кирәк, вакытында җирне эшкәртергә кирәк, сугаларга кирәк. Иң беренче җирне сукалап калдырга кирәк. Хуҗалыкта барлыгы 10 берәмлек техника исәпләнә. Коллективта 11 кеше эшли. Механизаторлар барысы да район кешеләре. Һәрберсе үз вазифасын җаваплылык тоеп башкара. Мәзгүт әфәнде Фәйзуллин лаеклы ялда булуына карамастан быел да уракка чыккан. Алыштыргысыз тәҗрибәле механизатор ул. Уңышлар әйбәт инде. Алга таба да шулай эшләргә дип тырышабыз инде. Алмаз Сәләхетдинов та 2нче ел урып җыю эшләрендә катнаша. Комбайнда да эшлим, финтрактанда эшлим, агуда сибәм инде. Базада төрле эшләрне эшләп торабыз инде. Бик әйбәт организация, икмәкләре бик мул, исән сау гына матур гына җыеп алырга инде. Рәхәтен күрергә. Казан дәүләт аграр университеты студенты Рушан Җаббаров бирдә практика, эш күнекмәләре уза. Яшь кенә булса да, тырышлыгы, җитезлеге белән җитәкчеләрнең хөрмәтен яулап өлгергән. Башта эшне әти белән, әти янында помощник комбайнда йөрдем. Хәзер менә косилкада үзем йөрим инде. Шулай рапсыйлабыз. Бу хезмәт бик тәши. Механизаторларга хезмәт итәр өчен барлык уңайлыклар да тудырылган. Алар 2 тапкыр кайнар ризык белән тәэмин ителә. Җитәкчеләре Илнар Шахабиев үзе дә, идарәчесе Хайдар Зәйнетдинов та көн дәвамында кырда, игенчеләр янәшәсендә. Алия Галиуллина, Гөлнара Сангатуллина, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Опас районы. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Мәдрәсәләрне үз заманы өчен татарның югары уку йорты булган дип раслый галимнәр. Тарихи чыганакларны өйрәнгән саен моңа күбрәк инана барабыз. Мәктәп мәдрәсәләр халкыбызның әдәби теле, әдәбияты, мәдәниятенә нигез салуда турыдан-туры йогынты ясаган. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсәдә шәкертләргә умартачылык нигезләрендә өйрәтәләр. Тулырак Мөршидә Җихан репортажында. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан мәдрәсәсендә бүген истәлекле көн бал аерталар. Менә самавырыбыз кайнаган, балларыбыз әзер, берсе кәрәзле, берсе аертылган. Әйдәгез тикшереп карыйк әле, чын микән баллары менә шушылай итеп күрсәткәндә, бал искә таба менергә тиеш. Димәк, чын бал. Чын бал әзерләргә мәдрәсә шәкертләренә Хәлил Хаҗи Мәхсүмов өйрәтә. Тәҗрибәле умартачының теле телгә йокмый. Кунакларга да бал кортлары белән уртак тел таба белү серләрен ачты.
Иртә белән моны ачып, кәрәз ябыштырып, шулай куябыз да үзләр кәрәзне кимереп чыгаралар. Шәкертләргә дини белем алудан тыш бал кортлары кебек үк тырыш умартачы булу өчен барлык шартлар да бар. Беренчедән әйтик әле, умарта ул үзе бер дөнья, фәлсәфи дөнья. Менә аны әйтәләр, көннән-көн өйрәнәсен, өйрәнгән саен аны бик аз гына белгәнеңә инана барасың, һәм менә көндәлек үзенә яңалык аша дип әйтәләр кеше, аның белән шөгыльләнүче. Һәм безнең үзебезнең гаиләдә әти-әниләр умарта тоттылар, 25-әр, 30-ар я умарта. Һәм миңа ул тормышның ул тармагы якын. Шуңа күрә корт чакканнан да курыкмыйм, бик күпләп корт чакканы да бар. Биредә без күз алдына китерәбез, менә мәдрәсәдә шәкертләр белем белән бергә тормыш тәрбиясе дә алсыннар өчен инде. Әхлак һәм тормыш тәрбиясе мәдрәсәбезнең төп бурычларының берсе дип сөйләде Ильяс хәзрәт кунакларны мәдрәсә җитештергән бал күргәзмәсе белән таныштырганда. Инде бүгенге көндә күп кенә шәкертләребез шушы һөнәрне үзләштереп, үзләренең авылларында көн күреп, кәсеп итеп, шушы динебезнең юлында алып баручылар бар. Биредә җитештерелгән бал сатылмый, умартачылык бары тик мәдрәсә шәкертләренең тәҗрибә, һөнәр алу мәйданчыгы. Китаптан укып кына мондый төр һөнәрне үзләштерү икеле. Умарта белән шөгыльләнүче укып чыгып кына беләме, яисә аңа бер тормышта ел саен нәрсәләр проблемалар аша торып өйрәнә торып, шулай гел өйрәнәсең. Мәдрәсә остазлары умартачы һөнәренә күрсәтеп, даими өйрәтеп тору һәм гамәли күнекмәләр аша гына ирешеп була дип саныйм. 2 ел шушы программаны үзләштергәннән соң, менә шушындый сертификат аларга тапшырыла. Бу сертификат инде әлбәттә ул шушы 380 сәгатьне үзләштергән турында гыйлеме бар икәнен белгертә торган була. Инде алдангы вакытта шушындый біз аларга бирә идек дипломнар. Алхамдулиллах, күп кенә шәкертләребез шуның белән файдаланып, үзләренең эшләрендә алып баралар. Кәрәзле бал тулышан тиз әйләнә. Кул белән әйләндерәсе юк. Бер тимәгә басасың да эше бетте кудагы дигәндәй бал савыла. Бал айырганда чыккан хушис ипигә яга башарлык. Мәдрәсәнең балын исәп кара. Шәһәр шартларында бер оя умарта якынча 10 килограмм бал бирә. Менә мәдрәсәдә инде 30 баш оя бар безнең, 25-ндә шуның кортлар тора. Без инде монда икәү, менә Тимур әфәнде инде безнең төп һөнәри белем белсә, мин практик дәресләр бирәм инде. Аллага шөкер, шәкертләребез кызыксына. Хәлил Хаҗины шәкертләрнең укуга, һөнәр алуга һәвәслеге сокландырса, кунакларны мәдрәсәнең гомуми эшчәнлеге җәлеп итте. İslam dinini kabul ettiğim mesela benim eti de 90 yıllarını okuyan bulgan. İlyas Hazret onu bir yaxşı bile. Onun bilen isen çağında ele bizim toğana bola kelip müftüler bilen kelip İlyas Hazret adamla tağın bir kengəşib şulay ele eti dar ele şının yani etiminde kelip даже olar şakırıp ele okutup da jirdim bunda. Çünkü ol niyetdeki vaqtda rivayetsen soň mullamalay bulgan ekan. Ol yaxşı bilen var. Şunun için mena bik tilep kelem bunda. Şundan da mene ol İlyas Hazret bik bulgan kişi şundan mene andi kişiler Tatar halkının, Tatar balasının mena şunday zor kişi bulu. Umyan zor kişi diп уйлыйм. Çünkü birisini aytып mena şunday medreseni el tutup remontlap анда şunday balalarını, şәкертләрне укыту ул беренчесе ул зур нәрсә. Монда бит Татарстаннан гына түгел, даже менә Казакстаннан да бар. Оренбургта каян гына юк монда. Һәм ул бит шундый укыта, анда теге динне түгел, татар телен саклау буенча шуннан әйтәм зур эшли. Ул Тукай шигырьләрен, төрле әсәрләрне укыттыра менә. Дини һәм һөнәри белем бирү өчен яңа мөмкинлекләр булдыру юнәлешендә мәдрәсә Татарстан диния нәзарәте белән даими эш алып бара. Бал турында сөйләшү ул бик мөһим, чөнки беренчедән бу мәдрәсәдә һөнәр бирелә, икенчедән Балкорт турында сурәсе бар, Нахл сурәсе. Хәзер исеме әлегенә төште бер пәйгамбәрбез бер хадис, Ани ибн Масуд радиллаһу анһу, ибн Масуд бу хадисны китерә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Алейкум бишифаәйн", сезгә ике шифа бар. Сезгә ике шифа бар. Асал вал Кур'ан. Беренчесе бал, икенчесе Коръан. Шуңа күрә бу ике әйбердә сез шифа таба аласыз дигән сүз. Димәк, мәдрәсә шәкертләре ике шифаны да бер юлы өйрәнә. Әле шуңа өстәп станокта эшләү күнекмәләре өчен махсус бүлмә җиһазландырылган. Бакча эше дә өйрәтелә. Кунак булып килгән Харис Хаҗи да шушы мәдрәсәне тәмамлаган.
Мондагы укыган шәкертләр күбесе авылга китәләр. Авылда бит инде үзеңнең бакчаң булмаса, яшелчә җиләк үстермәсә, алма үстермәсәң, ничек яшәп була? Менә шуның өчен менә монда каршыбызда теплица, бу әле бер генә ел, беренче генә елы. Менә монда бакча. Шуның өчен бу әлбәттә кирәк әйбер. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсә остазлары эшләгесез, иң мөкаддәс нәрсә эш дип язган Габдулла Тукай васиятен шәкертләренә җиренә җиткереп өйрәтә. Мөршидә Җиһан, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Суд приставларының көн кодагындагы мәшәкатьләренең берсе алиментчыларны аулау. Кичә яңалыклар чыгарылышында бу һәм башка тема сорауларына актуаль әңгәмә сәхифәсендә Россия Федерациясе суд приставлары хезмәтенең Татарстан буенча башкарма эшләрне оештыру бүлеге башлыгы урынбасары Илзия Исламова җавап биргән иде. Бүген дә белгеч әлеге мәсьәлә буенча калган сорауларга ачыклык кертә, әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Илсия, исәнмесез? Исәнмесез. 2 елга якын алимент түләттерү буенча онлайн рәвештә дә эшлисез, кабул ителәр. Менә бу юнәлештә дә сөйләп киттегез әле. Моның актуальлыгы үстеме? Актуальлыгы үсте. Хәзерге вакытта кабул итүләр бик популяр санала. Кабул итү һәр айның беренче җомгасыннан алып барыла. Онлайн кабул итүгә бер кабул итүгә якынча 30 кеше языла. Ул 30 кеше мөрәҗәгатен без алдан инде алабыз һәм алдан суд приставлары аның буенча эшли башлый. Иң якын бүлекчәгә килеп, видеоконференц элемтә аша безнең баш идарәгә без кушабыз һәм ул вакытта инде сорауларны биреп, яки җитәкче, яки инде аның урынбасары билгеле сорауларга җавап алдан әзерләп, без инде тырышабыз алдан бөтенесенә җавап кайтарырга әзерләнеп торабыз. Республикада яшәүче кеше идарә җитәкчелегенә эләгергә телиди, ләкин ул аның менә Казанга килергә мөмкинлеге юк. Бу очракта нишләргә? Мондай очракта без официаль сайтта алдан билгеле бер график буенча безнең җитәкче яки инде аның урынбасарлары төрле районнарда да алып бара, кабул итүләренә андый вакытта алдан сайтта билгеләнгән вакыт инде була һәм шул вакытта гражданнар яңалыклар, ал хәбәрләрдән белеп, алдан шулай язылырга мөмкиннәр. Барлык структур бүлекчәләрнең дә кабул итү графигы бер төрлеме? Күбесенчә бер төрле. Ул сишәмбе көнне иртәнге 9-дан сәгать 1-гә хәтлек кабул итүләр һәм пәнҗешәмбе көнне ул сәгать 1-дән кичке 6-га хәтлек кабул итәбез. Ләкин кайбер бүлекчәләр безнең бер бинада урнашкан. Андый вакытта гражданнарга кулай булсын өчен без бер көнне, мәсәлән, бер кабул итү көннәре була, икенче бүлекчәнеке икенче көнне. Гражданнарга бүрек уңайлы булсын өчен алдан язылырга мөмкиннәр, яки тере чират белән. Бу инде һаманда халыкка уңайлык шартлар тудыра. Тамашачыларга сезнең киңәшләрегез нинди? Иң беренче чиратта минем әйтәсем килә, вакытны бушка сарыф итмичә баш идарә сайтында алдан язылу сервисыннан файдаланырга киңәш итер идем, чөнки тере чират белән суд приставлары кабул итә инде, ләкин бик уңайлы шулай алдан язылып, барыбер кешенең аерым бер вакыт сәгатькә килеп, үзенең күп вакытын сарыф итмәс өчен инде шулай алдан язылырга киңәш итер идем. Шулай ук аерым игътибар итәсем килә уяу булырга гражданнарга, чөнки хәзерге вакытта алдакчы сайтларда бик күп. Андый вакытта без инде киңәш итәбез безнең официаль сайтлар белән генә язылырга, яки киңәш сорап, яки инде шулай мөрәҗәгать итәргә. Моннан тыш без социаль челтәрләрдә дә гражданнар өчен ачык. Безнең Telegram, ВКонтакте, Одноклассники челтәрләрендә суд приставлары федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча баш идарәсе дигән бердәм исемдәге рәсми аккаунтларыбыз бар. Гражданнар шул сайтлар аша да язылырга мөмкин. Шулай ук Казанда һәм башка районнарда да республикада яшәүчеләргә дә без шулай ук юридик түләүсез консультациялар да үткәрәбез. Моның белән дә файдаланырга мөмкин. Гражданнарны шулай ук искәртеп үтәсем килә, әгәр дә инде ял итү алдыннан, берәр нинди чит илләргә чыгу алдыннан мин киңәш итәр идем алдан безнең сайтлардан һәрбер кешегә үзенең бурычларын тикшереп алырга һәм инде уңайсыз очракларга эләкмәс өчен алдан үзенең бурычларын кайгыртырга киңәш итәр идем. Шундый файдалы киңәшләрегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә.
Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә мин Чулпан Амири сезгә хәерле имин көннәр теләп, бүгенге сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.